Сәлем сезләргә, нурлы йөзләргә, хөрмәтле дуслар. Time TV телеканалында күпләрнең яраткан тапшыруы яшьлек тавышы старт ала. Студияда мин Байбулат һәм инде әйтергә кирәк, бик тә кызыклы чыгарылышны башларга мин әзер. Нәрсәсе белән ул кызыклы, нәрсәсе белән ул үзенчәлекле, алдагы мизгелләрдә белерсез. Шулай итеп, без башлыйбыз. Бу атнада шулай ук башка атналардагы кебек бер катнашучыбыз белән саубуллашабыз. Илшат Хамадиев, без сиңа уңышлар телибез һәм инде тизрәк синең әйләнеп кайтуыңны көтеп калабыз. Кояш туар, калкырай, почта сандыгын бер көн ачырсың шулай. Гади конверт, яз сүзен күрерсең, алырсың аны шигыремне укырсың. Хәзер күпләрнең көтеп алынган мизгеле килеп җитте. Яшьлек тавышында премьера, яңа җырны бергәләшеп каршы алабыз. Матур сүзләр пышылдыймын, иркәм синең кылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Сөйгән ярлар, булсын тик күзеңнеке. Минекенә тимәсенә, кирәк түгел читнеке. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Әй сөеклем, мине сөеп кочакла. Яшәр идем мәңге синең кайнар назлы кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Җаным тизрәк кочакла. Данил Галимовның клибына килгәндә, миңа калса чын җәйге яшьләрчә клип, урамда төшерелгән, яшьләр белән төшерелгән һәм инде кызыклы сюжет белән дә төшерелгән. Кызыктырган булсам, инде клипны хәзер үк карауга күчәбез. Игътибар экраннарга.
Yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Ay Senger küzle soğukay esir ettin yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Tevgi tapqırı seni ışıratqandan birli Elimde qaldın işlettim indi Bir qarashing жетті meni yavlab alırga Ishana almayım seni ışıratуыма Elimni yavladың, oylarımna şuvalttың Seni oylab öteminim, erте tаңнарым Bilmim nechik mena sensiz yaşarga Korkam yalışlık işlerge Ay Senger küzle soğukay esir ettin yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Ay Senger küzle soğukay esir ettin yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Senger küzle soğukay esir ettin yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Ay Senger küzle soğukay esir ettin yüreğimne maturgay gitmişsin uylarımdan nişlerge Korkam yalışlık işlerge Ay Korkam yalışlık işlerge Dostlar, iптәшләр, сез TMTV телеканалында эфирда яшьлек тавышы хит парады үз эшен алга таба дәвам итә. Мин Байбулат, яшьләр арасында булган иң шәп, матур, кызыклы җырлар, клиплар барлауны дәвам итәм. Һәм чираттагы резидентыбыз Римма Сафиуллина. Җырчыны котлыйбыз, чөнки ул бер адым өскә менде. Котлыйбыз, тәбриклибез һәм инде клибын кушып җибәрәбез. Bulganma suyu to'xtaldi bizning yaratib mangilik ekan bo'lsa yonimda tek boshqa bo'lgan uzarlar indi uzar g'umrlar yurakda qolar kelgusi Yalğan bulğanma
Алдагы җырчыны игълан итер алдыннан әйтергә кирәк, безнең тапшыруыбызның бүген чакырылган махсус кунагы бар. Ул да булса Айгөл Закирҗанова. Айгөл соңгы араларда кайларда ничек иҗат иткән барысын да сезгә бәйнә-бәйнә сөйләп бирер. Ә хәзергә без чираттагы җырны карый торыйк. Тукта, тукта, башка килмә һаман син дилә. Ялган белән башыма җиләни. Мәхәббәт ялкынын сүндерде, син үзен яраттым назлардан, нигәдер син көлдең. Мин түгел, бары син гаепле, барсына киләмен яныңа диепле ышкыныма. Тукта, башка килмә һаман сине уйлыйм димә, ялган белән тормышыма тимә, минем тимә, тимә. Тукта, тукта, башка килмә һаман сине ялган белән тормышыма тимә, минем тимә, тимә. Бары тик бәхетле булырга теләдем, бит синнән башканы күрмәде күзләрем. Өметләр каядыр киттеләр, югалды хыянат дигәнен, вакытлар тукталды, хайкалды, шайкалды күннәләдә хисләрем. Әйтерсең калмады әйтергә сүзләрем. Мәхәббәт сөюгә лаеклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Мәхәббәт сөюгә лаеклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Тукта, тукта, башка килмә һаман сине уйлыйм димә, ялган белән тормышыма тимә, минем тимә, тимә. Тукта, тукта, башка килмә һаман сине уйлыйм димә, ялган белән тормышыма тимә, минем тимә, тимә. Үзенчәлекле образда матур җыр башкаручы катнашучыбыз безнең алдагы минутларда хәзер экранда күренәчәк. Сүзем бит Лиана Гареева турында. Аның образын мин сезгә әйтим, ул үзе аерым бер сәнгать кебек төсле тоела. Шуңа күрә хәзер инде кызыктырган булсам, бергәләшеп игътибарларны экранга юнәлтик әле.
Тапшырыбызның башында кунак турында әйтеп куюга күпләр инде аңлап та өлгергәннәрдер. Айгөл Закирҗанова бүген бездә кунакта. Айгөл, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, Байбулат. Хәлләр Аллага шөкер. Хәлләрең Аллага шөкер, елмаеп торасың, балкып торасың. Әйт әле, җәйге ялларың ничегрәк уза синең? Җәйге яллар бик әйбәт уза. Бәйрәмнәрдә, сабантуйларда чыгыш ясадым. Һәм шулай ук күпчелек халыкның күңелен күрдең индеме Сабантуйларда. Алга таба тагын ниләр эшләргә синең планнарыңда? Инде җәйнең менә хәзер бер ай узып китте, икенче ай башланды. Алга таба ниндирәк планнар? Бер ай эчендә 3 җыр яздырдык, Байбулат. Бик халыкның күңеленә матур булып барып ирешелде ул. Күп кеше радиодан, телевидениедан карап бара бит инде, тыңлап баралар, Татар радиосын тыңлыйлар. Бик матур алмалар дигән җырым хәзерге вакытта хит булырга тора. Алайса без түземсезлек белән көтәбез шушы җырны. Тагын Алдагы планнар хәзер шәһәр көне якынлаша, шәһәр көнендә чыгыш ясыйсым бар, Алла кушса. Һәм дә инде матур җырлар яздыру, клип төшерү. матур җырлар яздыру, клип төшерү бу инде син теге шушы теге адымны син үткән кеше, ләкин шулай да тагын алга, югарыга, өскә менә шушы төшерелгән бер матур клибыңны, шушы җырыңны хәзер бергәләшеп тыңлап китик әле. Айлы кишеләр самим хисләре барысы калган. Кабатланмый кире кайтмый юл югалган. Шәшәк сыман матур булган яшьлек гомере. Сагынырлык юксынырлык хатирәләрне. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Ошар хыял булган көчле теләк, моңлы булган җырлы булган минем йөрәк. Уйлары булган, юллары булган, сайланылган. Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Менә соңгы араларда Айгөл Закирҗанова исеме дөрестән дә еш яңгырый башлады. Бик популяр Айгөл, без синең өчен шиксез шатбыз беренчедән, әйме? Һәм инде кайбер тыңлаучыларыбыз, кайбер телевизор караучыларыбыз бит әле белеп бетермәскә мөмкин. Кайсы яктан икән шушы моңлы тавышлы сандугачыбыз дип. Менә әйтеп җибәр әле син үзең кайсы яклардан? Гомумән кемнәр чыккан яклардан син? Мин үзем бик матур, Таулы, Баулы районы Татар Кандызы авылы кызы. Һәм шулай ук данлыклы шәхесләр безнең авылыбыздан Рәшит
Абый Әхмәтҗанов һәм Илдус абый Әхмәтҗановны инде бөтенесе беләләрдер, Галиәскәр Камал театры артисты. Шулай ук безнең яктан Татарстанның халык җырчысы Вил Усманов. Менә бит инде хәзер бик тиздән безнең яклардан Айгөл Закирҗанова дип тә сөйләячәкләр әле. Менә ничек кызык итеп әйтәме, таулы, баулы яклары сезнең шулай рифмага кушылып бәйләнеп китә шулай бит. Туган ягыгызда иң теге данлыклы урын нинди ул сезнең? Данлыклы урын булып, Бөек Ватан сугышында һәлак булучы авылдашларыбызга куелган һәйкәл. Менә бит бик яхшы. Әйтәләр шундый тагын сорау. Әгәр дә озак кайтмыйча торсаң, сагынасыңмы син туган Әлбәттә якларыңны? сагынам, әлбәттә туганнарымны, авылдашларымны, әтиемне. Әнием, әтием, алар бик көтеп, тәмле ризыклар пешереп көтеп торалар. Инде бик сагынган вакытларында Айгөл матур җырлар тыңлый дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә сез дә хәзер туган якларыгызны сагынасыз икән, без сезгә ярдәм итеп матур җыр куеп җибәрәбез. Шулай бит, Айгөл? Шулай. Игътибар экраннарга. Gözlerine gene kara Bulmadı bir yaratı Tünler bu yesine uylar Bulmadı bir tonatı Korasin, korasin gözlerime Yaratmayayım, yaratmayayım deyip etmeyine Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden mina Havalarda kara bulut Şıga kıyaş olduna Zinhar için mine unut Gerek min bitmesin Korasin, korasin gözlerime Yaratmayayım deyip etmeyine Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden mina Hislerimden mina Yüreğim yarılar Mehabetke aldana Eküngelim utta yanar Sin bulmagaş yanımda Korasin Korasin gözlerime Yaratmayayım deyip etmeyine Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden mina Hislerimden mina
Hürmetli dostlar, agar da topshiruvimizni qaramashga qolsangiz, tmtv.tatar saytına kirib, o'zingizga o'ng'ayli vaqtda qaray olasiz. Rahim etigiz, borig'izni da kutamiz. Birinchi o'rinni oshiqlarga ko'p qolmadi, shunga ko'ra barliq qatnashuvchilarimiz bilan tag'in bir qat tanishib ketaylik. Kışakla mine, kışakla canım tizrek. Kışakla kar bir tügüdey erimen. Canım sinen kışakta. Ay Sengar күзле соğukay Esir ettin yüreğimne Maturgay Gitmişsin uylarımdan Nişlerge Korkam yalışlık işlerge Özleme haber niye yoğaldı Yazmış mı hele bizni bodadı Tukta başka kelime hamon sine huylan dime Yalhan bilen turmuşuma time minem time Vakıtlar seviyor kötü yüreğim dolu yakın Seni kötem şiber yigit yıldızım bulup bakıp Yaşligimden endeştim Köngülümden söyleştim Qaytar idim bir mizgilge Tabıp ötken izlerim Korasin, korasin gözlerime. Yaratmayayım, yaratmayayım debetmeyim. Dostlar, siz TMTV telekanalında efirda Яшьлек тавышы hit parada һәм мин үзем генә түгел, инде Яшьлек тавышының алып баручысы буларак та беләбез аны, җырчы буларак та беләбез. Бүген ул бөтенләй башка ампулада, ул безнең чакырылган махсус кунак Айгөл Закирҗанова. Бик беләсегез килсә, әле бит әле җырчы гына түгел, автор башкаручы да, шулай бит. Айгөл, менә син җырлар иҗат иткәндә кайдан илһам аласың? Менә илһам чыганага нәрсә синең? Менә шундый вакытлар була. Кемдер күңелгә авырлык китерә икән, мәсәлән, авыр сүз әйтә икән, ул чирагында ниндидер моңлы җырлар туа. Кәефем яхшы булганда, күңелемә рәхәт булганда, мин инде күбесенчә кичке якларда язырга яратам җырларны, көйләрне, сүзләр соңгараларда язмыйм, күбрәк көйләр туа минем. Ул чиракта инде бик күңелле, тиз ритмлы җырлар туа. Шуңа күрә без сиңа хәзер инде алга таба тормышыңда күңелле, тиз ритмлы җырларың күбрәк туып торсын дип кенә әйтәбез. Иншалла бит инде шатлыклы вакыйгалар артып торсын тормышыңда. Сиңа зурдан зур уңышлар телибез, зур рәхмәтләр әйтәбез һәм инде шушы рәхмәтләр белән Айгөл әйдә менә чираттагы җырчыны каршы алыгыз дип синең матур тавышың белән яңгыратыйк әле. Әйдәгез хәзер чираттагы җырчыны каршы алабыз. Ура! Yürüdüm seni ömrüm boyu Uylarımdan çıkmaydın
Шулай итеп, дуслар, бик тә кызыклы һәм шуңа өстәп эксклюзив чыгарылышыбызны йомгаклыйбыз бүгенгә. Килгән кунагыбыз Айгөл Закирҗановага зур рәхмәтләр әйтәбез. Аңа уңышлар телибез һәм инде әлбәттә сезгә дә үзебезнең олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Студиядә сезнең белән мин Байбулат булдым. Сез яшьлек тавышы хит парадын карадыгыз. Барыгызга да исән сау булыгыз дип сезнең белән саубуллашып торам.